Җәмгыять аерым яки фән аерым, дин аерым яши алмый. Ул вакытта безнең шул гадәттәгечә инде халык арасында, кеше арасында дин кемгә кирәк? Дин шул пенсияга чыккан әби бабайларга кирәк. Без инде яшь, аннарын соң укып бетергәч, пенсияга чыккач, мәчеткә йөри башлыйбыз дигән фикер белән яшәп киләләр. Менә әлеге позицияне бетерер өчен һич югы диннең җәмгыятькә йогынтысы яки фән белән бәйләнеше һәм фәннең диннән чыкканын исбатлар өчен монда үзенә күрә 20нче йөз башында булган агарту эшләр рәвешендә без менә әлеге фикерне әлбәттә инкарь итәргә тиеш. Ягъни инде дин ул һич югы фән белән бәйле һәм миңа кадәр миннән соң былтыргы шул безнең чаллы галимнәре укыган лекцияларда алар бу фикерне әлбәттә сезгә җиткергәннәр дип уйлыйм. Һәм инде мин дә сезгә шул әлеге фикерне әдәбият кысаларында, әдәбият эчендә җиткергә тырышырмын. Әлбәттә, әдәбият дигәндә әдәбиятка берничә караш булырга мөмкин, әйме? Без аны беренче чиратта нәрсә ул инде үзенә күрә сәнгать, ягъни укып, ял иткәндә укып, укыла торган әйбер. Ләкин кайбер шул Аллабагада бер галим аның фикере нинди? Ул инде әдәбият ди ул, әйбәтрәк тизрәк йоклап китер өчен йоклау алдыннан укыла торган әйбер түгел ди. Әлбәттә, монда төрле фикер булырга мөмкин. Кемдер киресенчә, йоклар алдында бер 10-15-20 минут классик әдәбиятны укысаң, шуннан да әйбәтрәк нәрсә юк диләр. Шуңа күрә монда да позиция икенче. Димәк, беренче фикер әдәбият ул сәнгать, һәм инде тел сәнгате. Икенче әйбер ул әлбәттә нәрсә? Ул бәлки фәлсәфә. Ни өчен фәлсәфә? Чөнки һәрбер кеше үзенә күрә ул мөгъҗиза, аның башы эшли, фикерли, дөньяга үз карашы бар, тормыш тәҗрибәсе бар. Һәм инде ул да үзенә күрә әлеге үзенең әсәрләре аша кешегә нинди дә булса фикер җиткерә. Шул ук классик язучыларны карыйк. Урыс әдәбиятында булсын, Толстой булсын, Достоевский булсын, мәсәлән, шул ук безнең язучыларыбыз Мөхәммәд Мәгъдиев булсын, Гомәр Бәширов булсын, Муса Җәлил һәм башкалар, аларның тормышның билгеле бер этабында үзләренең тормыш тәҗрибәсе булган, үзләренең фәлсәфәсе булган. Һәм һич шиксез әйбәт, адекват классик әдәбият ул кешене начарга беркайчан өндәмәячәк. Киресенчә, ул кешегә нәрсә фикерләү сәләте бирә. Мәсәлән, шул дин белән бәйләп карыйк. Әгәр дә без сезнең белән Коръән Кәрим яки Коръән тәфсир укыйбыз икән, нәрсә эшлибез? Уку бер, ләкин аны бит әле аңларга кирәк. Үзенә күрә бер фикер сырышы кирәк. Тормыш тәҗрибәсе белән бәйләргә кирәк. Һәм ләкин миңа калса, шул әдәби әсәрләр аша әдәби әсәрләр ярдәмендә без барыбер шул ук кешенең үзенә күрә интеллектуаль потенциалы, фикерләү сәләте арта. Һәм инде барыбер, әгәр дә кеше әйбәт, адекват әдәбият укый икән, дингә килсә, аның барыбер тормыш тәҗрибәсе күбрәк, һәм инде диннең билгеле фәлсәфи аспектларын ачыр өчен нигезе әйбәтрәк була дип саныйм. Монда һич югы мин хәзерге заманда бик тә популяр төрле фантастик әсәрләр, детектив әсәрләр, псевдо тарихи әсәрләр турында әйтмим, мин яңадан әйтеп калам, шул ук классик әдәбият, ягъни инде тирән фәлсәфәле, тирән психологизмга бай булган әсәрләр турында сүз бара. Бүгенге көндә белгәнекчә безнең шул нигездә шул дин дәресләре ул мәктәп программасында каралма. Әлбәттә, Мәскәү тарафыннан кертелә, ләкин анда нәрсә? Яки дин тарихы, яки күбрәк история христианства дигән әйбер кертелә. Мәсәлән, безнең Ринас Исмәгыйлович белән былтыр без Оренбург өлкәсенә барган идек. Анда, бу инде Татарстаннан читтә, анда махсус основа православия, основа православной культуры дигән әйбер кертелә бар анда. Атнасына бер сәгать фәлән. Бу инде бөтен кешеләргә укытыла. Демәк, үзенә күрә алар инде кеше аңына тамчы булса да үзләренекен тукыйлар. Ләкин анда уйлап караган татар мәктәпләре дә бар. Татар кешеләре дә укый, шуңа күрә үзенә күрә үз фәннәрен, үз әйберләрен, шул үз ырлыкларын, шул
татар кешеләрнең, татар балаларына да утырталар дигән сүз. Һәм шул фән белән бәйле булса, әлбәттә, фән, чөнки аның үзенә күрә өйрәнү объектлары бар, предметлары бар, үзенә күрә лексикасы, терминология һәм башка тарихы бар. Шуңа күрә, моны шул әдәбиятны кайсы яктан карасак, ул һәр кеше өчен аерым. Бер кеше өчен ул сәнгать, бер кеше өчен ул йокларга ярдәм итә, тизрәк йоклап китәргә, кем өчен фикерләргә ярдәм итә, кем өчендер ул тарих, кем өчендер ул фән. Ләкин тагын, әлбәттә, һәр халыкның үз әдәбияты булган шикелле, аның билгеле тарихы бар. Нигездә без әдәбиятның барлыкка килгәнен карасак, ул безнең берничә мең ел элек барлыкка килгән әйбер. Ләкин әдәбият барлыкка килер өчен нәрсә кирәк? Монда да үзенә күрә дин белән бәйләнештә ул. Ни өчен дип әйтәм, моны әлбәттә алга таба аңларсыз. Чөнки әдәбият өйрәнгәндә, классик вузларда, филология факультетларда әдәбият тарихы ул борынгы Грециядән өйрәнелә башлый. Демәк, моннан берничә мең ел элек, безнең эра кадәр берничә мең ел элек, демәк, әдәбият өйрәнелә башлый. Ләкин әдәбиятның асылы ул кешеләрнең ышанулары белән бәйле. Монда мин әле ислам дине белән бәйләмим, ләкин кешеләрнең грекларның мифологиясы белән бәйле. Демәк, халыкта никадәр шул мифологизм, фольклор никадәр иртәрәк барлыкка килә икән, демәк, әдәбиятта ул кадәр иртәрәк барлыкка килә. Һәм бу чиракта, әлбәттә, борынгы Грециядә мифология иртә барлыкка килә. Һәм инде кабатлы мифология ул нәрсә? Дин белән бәйле. Ни өчен? Чөнки кешеләрдә, әлбәттә, ул вакытта акыллары, белем дәрәҗәсе, шул ук фәннең үсеше түбән булу сәбәпле, алар табигатьтә, җәмгыятьтә булган процессларны, аңлашылмаган процессларны ничек булса да аңлатырга тырышканнар. Һәм ничек аңлатканнар? Алар һәр әйбергә берәр Алла, берәр кеше, берәр тәңре уйлап чыгарганнар. Шуңа күрә, белгәнегезчә, Грециядә үзенә күрә пантеон богов дигән әйбер барлыкка килә. Демәк, һәр әйбернең алласы бар. Анда Зевс иң төп алла, анда Аид, җир асты алласы, Нептун, су алласы, Прометей, һәм башкалар. Афродита һәм башкалар. Демәк, һәрбер әйбернең алласы бар. Хәтта күңел ачуның, эчкечеләрнең үзенең алласы, Дионис дигән алла булган, Демәк, алларның рушәйн покровительләре. Демәк, кешеләрдә шул ышанулар аркасы ярдәмендә шул мифология барлыкка килә. Һәм аннан соң нәрсә? Шул мифология, фольклор никадәр байрак була икән, әдәбиятта барлыкка килә. Алга таба шул ук борынгы Грециядә булган галимнәр түгел инде, язучылар, шагыйрьләр, алар шул мифлардан әдәби әсәрләр тудырганнар, яки аларның үзенә күрә дәвамын тудырганнар. Сез инде, әлбәттә, һәрберегез ишеткәнегез бар Гомер турында. Иң беренче поэт Гомер, аның Илиада, Одиссея дигән беренче әсәрләре. Алар да миф белән тула. Аннан соң төрле Софокл, Еврипид һәм башкалар. Эдип патша турындагы трагедиялар. Ул баштан, демәк, трагедия барлыкка килә. Аннан соң комедия, 20-нчы гасырда гына драма барлыкка килә. Аннан соң инде беренче әсәрләр, алар сәхнә әсәрләре булган ул вакытта. Һәм инде алар да үзенә күрә сәхнә әсәрләр язуына түгел, ул вакытта аллаларга табыну бәйрәмнәре булган. Демәк, бу кешеләрнең үзенә күрә ышанулары. Һәм инде әлеге бәйрәмнәрдә драматурглар үзләренең сәхнә әсәрләрен куйганнар. Ләкин анда сәхнә әсәре хәзер вакытта шикелле түгел, бардың, сәгать ярым карадың, антракт, чәй эчтең дә кайтып киттең түгел. Ул вакытта аларның шул ярышлары икешәр яки бер үк пьеса икешәр көн барган. Кешеләр шунда кунып утырганнар, үзләре белән ризык алып килеп, шулай генә көн күргәннәр инде үзенә күрә. Алар да, әлеге бәйрәмнәр дә шул билгеле бер Аллага табыну рәвешендә булган. Аннан соң
шул ук һәм инде яңадан теге әле фәннәрнең ул вакытта әле айрым фәннәр булмаган. Шул ук теге без сезнең белән әйткән әдәбият фәне дә ул вакытта фән буларак түгел, беренче фән һич шул фәлсәфә. Ягъни инде ул вакыттагы борынгы грек галимнәре алар нәрсә эшләгәннәр инде? Фәлсәфә кырып, һәрбер әйбергә аңлатма биргәннәр һәм башкалар. Хәзер вакытта теге борынгы грек фәлсәфәләре алар шул фәлсәфә нигезен тудырганнар, алга таба димәк. Европада, анда Кытайда һәрбер билгеле милләттә үзенең бер теге фәлсәфи аспектлары барлыкка килә. Һәм аннан соң гына шул фәлсәфәдән генә конкрет белемнәр, фәннәр килеп чыга да инде. Анда психология булсынмы, анда әдәбият булсынмы, анда һәм башкалар төрле теге хәтта 19-20 гасырларда гына безнең башка фәннәр аерылып чыга. Мәхәтле бөтен фәннәр фәлсәфә белән бәйле. Әлбәттә, без миңа калса дингә килсәк тә, дин ул билгеле бер фәлсәфә миңа калса. Димәк, тормышка караш, тормыш моделе, яшәү фәлсәфәсе булып тора. Һич югы теге төрки әдәбиятларга килгәндә, бирдә дә теге безнең борынгы әби бабайларда, аларда да үзенең бер теге мифологиясе булган, үзләренең теге табыныр аллалары булган. Бу әлбәттә әле теге ислам динен кабул иткәнче. Һәм инде Ибн Фадлан истәлекләрендә дә шул Болгар ханлыгына килгәч, ул теге анда кешеләр болгарлар турында алар күпкә карап, бер тәңре дип үзенә күрә теге гыйбадат кылганнар ди. Һәм инде төрки халыкларда шул тәңре, Умай, Эрликхан һәм башка шундый ише кечкенә генә пантеон рәвешендә булган димәк. Берничә аллар рәвешендә аларга да табынганнар. Теге төрки әдәбиятка килсәк, һәм татар әдәбиятына килсәк, монда шул мифологиядан тыш беренче язма истәлекләр, алар безнең шул Архон Енихи истәлекләр дип атала. Бу инде теге таш язу, кабер ташлар язмалары, алар инде һәм инде монда теге кабер ташындагы язма дигәч, ул хәзерге вакытта шикелле язу түгел. Кешенең исеме, фамилиясе, анда туган, үлгән елы турында язулар булмаган. Гомумән, ул вакытта бу инде безнең эрага 3-4 гасырларда, юк, арфу. Безнең эрада 8-5 гасырларда ташлар, ул вакытта нәрсә? Беренчедән, кабер ташын гади кеше куя алмаган. Бары тик үзенә күрә патшалар, гаскәр башлыклары өчен генә куелган ташлар. Һәм әлеге ташка нәрсә? Кешенең гомере, аның йөргән юллары, шул ук патша булса, кайсы сугышларда катнашкан, кайсы илләрне яулап алган, кемне җиңгән һәм башкалар. Менә шундый ише байтак кына кабер ташы сакланып калган, алар хәзердә бар. Алар хәзерге вакытта бүгенге теге Монголия дәүләте территориясендә урнашкан. Ләкин алар барлык төрки халыклары өчен уртак язу булып тора. Әлбәттә, аны теге уртак дигәч, теге төрки дигәч, һәрберебез анда барып, аны укый алмый. Чөнки анда үзенә күрә теге борынгы рун язуында язылган, һәм инде теле дә хәзерге татар теленнән әлбәттә бик нык аерыла. Аның өчен конкрет махсус филологлар, шул борынгы төрки телләрне белүче кеше кирәк. Ләкин бу димәк барлык халыклар өчен, төрки халыклар өчен уртак әйбер булып тора. Хәтта шундый әйтәсем килә, шул быел көз көне, әле менә бу кризиска хәтле булган, шул самолет белән бәйле булган вакыйга кадәр мин үзем 2 атна дәвамында Төркиядә барып, анда шул татар теле, татар әдәбиятын дәресләр укытып йөрдем. Анда да студентларга шул слайдлар аша теге гомум төрки әдәбият хакында сөйләгәндә, алар үзләре, булар бит бездә дә өйрәнелә, бу безнең өчен уртак. Шул ук Кытатгы бүлек булсынмы, шул ук Юсуф баласы Гани һәм башкалар. Димәк, борынгы төрки әдәбият, алар барлык төрки халыклар өчен уртак булган әйбер. Ләкин менә татар әдәбияты, татар халкы турында килгәндә, бирдә әлбәттә
качан аерылып чыгасың дигән сорау туа. Шулай бит инде. Бу моның белән без әлбәттә беренче борынгы бабаларыбызның беренче дәүләте белән бәйләп әйтә алабыз. Ул да булса, шул 1900 ничә ел безнең борынгы Болгар дәүләте белән бәйле рәвештә безнең шул татар борынгы татар әдәбияты барлыкка килүне бәйлибез. Һәм инде кызганычка каршы бу вакыттан безгә татар әдәбиятчылардан бер генә әдип килеп җитә, ул да булса Кылгали һәм инде аның бердән бер поэмасы Кысса Йосыф әсәре. Ни өчен калганнары юк? Монда шул тарихка карасак, шул ук монголлар, урыслар Болгар дәүләтен җимереп, димәк, аның шәһәрләрен җимереп, анда берәр дә калмый. Шул рәвештә анда булган әдипләрнең, язучыларның әсәрләре дә безнең хәтле килеп җитмичә кала, ләкин менә Алланың рәхмәте дип уйлыйм мин, шул Кылгалиның әлеге әсәре килеп җитә. Аның инде исеменнән нәрсә турында икән аңлашыла. Кысса Йосыф ул безнең шул изге китаптан, Коръән-Кәримнең сүрәсенә нигезләнеп язылган поэма. Һәм инде монда шул Кысса Йосыфның тормыш, Йосыф пәйгамбәрнең тормышы тасвирлана. Әлбәттә, әлеге поэмада булган вакыйгалар, алар 100% турыдан-туры Коръән-Кәрим сюжетына туры килми, чөнки беренчедән бу әлбәттә бу әдәби әсәр. Әдәби әсәр һәм автор Кылгали ул нәрсә? Үзенең фикерен дә кертә, үзенә күрә шул мәхәббәт тарихында тасвирлый. Коръән-Кәримдә булмаган геройларны, сюжетларны, персонажларны үзе исти, аларның шул төрле диалогларын, карашларын һәм башкалар. Ләкин шунда әйтергә кирәк. Шул әлеге әсәр, Кысса Йосыф әсәре, ул татар халкында шул безнең борынгы әби бабаларыбыз арасында Коръәннән соң икенче иң популяр китап булган вакытта. Димәк, һәр гаиләдә булмаса да, анда 1-2 гаиләнең берсендә әлеге поэма булган. Кеше аны яттан да өйрәнгән, кешеләр аны күчереп тә язганнар. Әлбәттә, моның популярлыгы миңа калса әсәрнең матурлыгында гына түгел, нәрсә, дини сюжет булуында. Кешеләр аны барыбер, димәк, пәйгамбәрнең тарихы, димәк, дин белән бәйле рәвештә укканнар. Тагын бер әйбер. Кылгали, нигездә шул әдәбиятка килгәндә, белгәнегезчә, шул Ибн Фадлан килгәннән соң безнең борынгы бабаларыбыз нәрсә, ислам динен кабул итә. Һәм ислам динен кабул иткәннән соң безнең нәрсә, латин булды, гарәп графикасы керә, гарәп теле керә һәм фарсы теле керә. Гарәп теле нәрсә теле булып кала инде ул? Гарәп теле нәрсә? Изге Коръән-Кәрим теле. Гарәп теле ул төрле мәчет, мәдрәсә теле, дин теле булып кала. Шулай бит инде. Фарсы теле ул гомергә ул вакытта инде үзенә күрә ул поэзия теле булып килгән. Ягъни инде фарсы теле безнең борынгы бабаларыбызда, төрки халыкларда ул үзенә күрә матур, камил тел булып саналган һәм алдынгы ул вакыт өчен алдынгы язучылар, шагыйрьләр алар үзләренең әсәрләрен фарсыча язганнар һәм шул сез һәрберегез ишеткән, белгән язучы ул да булса Гомәр Хәйям мәсәлән, ул да фарсы булган. Аның да әсәрләре фарсыча языла. Һәм үзенә күрә халык берникадәр урталыкта кала. Чөнки әдәби әсәрләр фарсыча, барлык дин әйберләре гарәпчә. Нәрсә? Халыкка, димәк, үз теле, ана теле бары тик үзенә күрә, гади сөйләшү теленә генә кала булып чыга. Русча әйтмешли на бытовом уровне. Һәм инде үзенә күрә Кысса Йосыф ул вакыт өчен бер революция ясый. Ул шундый зур поэманы халыкның
гади сөйләм телендә яза. Һәм аннан башлап инде калган, аннан соң килгән язучылар, шагыйрьләр, алар үзләренең әсәрләрен нормаль, ул вакыт өчен нормаль, теге төрки телдә иҗат итә башлаганнар. Ягъни халык өчен. Мәсәлән, рус әдәбияты белән параллель үткәрсәк, шу Пушкиннан соң рус телен язык Пушкина диләр. Ни өчен? Чөнки Пушкинга хәтле булган лексика, Пушкинга хәтле булган әдәби әсәрләрнең теле алар авыр. Шул ук Фанвизин, шул ук Карамзин булсынмы, шул ук Ломоносов, Тредьяковский һәм башкалар. Аларның теле авыр, төрле теге Европа сүзләрен кулланып, үзенә күрә шуны пафослы одалар язганнар. Пушкин беренче рус шагыйре, ул нәрсә? Гади кеше аңлый торган телдә иҗат итә башлый ул. Һәм татарларда, теге борынгы төркиләрдә, борынгы татарларда беренче булып не бу адымны кылгали ясый булып чыга. Һәм һич шугы әлеге әсәр нәрсә? Шул дин белән бәйле рәвештә, һәм инде Коръән Кәримне мәсәлән һәр кеше гарәпчә, әлбәттә һәр кеше гарәпчә белмәгән. Шуңа күрә, ләкин һәр кешенең үзенә күрә шул дингә булган омтылышы, тартылган, анда булган әйберне укыйсы килгән. Һәм үзенә күрә шул Кылгалинең Кыссаисов поэмасы, ул аны нәрсә? Шул дин белән, Аллаһ Тәгаләнең кыдраты белән бәйләгән. Димәк, әлеге поэма аша ул барыбер. Димәк, чынлап та Аллаһтан зурлыгын, Аллаһ Тәгаләнең кыдратын, аның димәк пәйгамбәрләрен белән танышкан. Анда бар дип байтак кына шул Йосыф пәйгамбәрнең бөтен нәселе, атасы, бабасы, абыйлары, бөтен пәйгамбәр нәселе турында күп мәгълүмат шуннан җыйганнар дигән сүз. Шуңа күрә, үзенә күрә бер теге революцион әйбер. Һич шугы, әлбәттә, беренче үрнәк әдәбиятның кешегә йогынты ясау. Һәм инде монда әлбәттә диннең 100% бәйләнеше бар. Алга таба без шул безнең чорга таба күчә башласак, монда инде әлбәттә янәдән катлаулы чорлар, нигездә әдәби процесс, әдәбият үзенә күрә бер этаптан тора, этап белән үсә. Һәм инде Европа, рус әдәбияты шул аларның этаплары шаш, чөнки рус халкында да, Европа халыкларында да дәүләтчелек булган. Мәсәлән, әгәр дә әдәбият турында сөйләгәндә, безнең шул борынгы Европа әдәбияты турында борынгы әдәбият бар, аннан соң классицизм барлыкка килә, аннан соң мәгърифәтчелек, сентиментализм, романтизм, реализм һәм китте, анда һәм башка модернизм мәсәлән, әйме. Татар әдәбиятында, әлеге югыйсә татар әдәбияты да үзенә күрә шул этаплардан үсә шикелле, юкка чыкмый. Ләкин бер момент татар халкында теге дәүләтчелек булмау сәбәпле, әлеге этаплар абсолют икенче төрле. Мәсәлән, ни өчен? Классицизм турында сөйләгәндә, әйме, классицизм ул шулай ук Европада барлыкка килгән әйбер. Монда дәүләт белән әдәбиятның бәйләнеше. Димәк, ул абсолют монархия вакытында, абсолютизм диләр аны. Димәк, монарх, султан булсын, король булсын, әйме, теләсә кем дип атыйк, бөтен власть, бөтен идарә бер кеше кулында кала. Һәм әдәбиятта нәрсә эшли? Алар язучылар, шагыйрьләр үзенә күрә теге ул вакыт өчен теге язучылар союзы берлеге төзелә, академия наук, французская академия наук дигән бер төзелә. Һәм инде шул академия кергән кешеләр, аларга зарплата бирелә, йорт бирелә һәм башкалар. Ләкин нәрсә, алар шул бердән-бер патшаны мактарга тиеш булалар. Бу димәк, Европада бара, Франциядә бара, Россиядә дә килеп җитә, ләкин татарларда булмый. Ни өчен? Дәүләт юк, патша юк, татарлар нәрсә, Мәскәүдәге патшаны мактарга тиешләрме соң инде. Шуңа күрә, үзенә күрә татар әдәбияты икенче юл белән китә. Һәм нинди юл? Әлбәттә, алар үзенә күрә аскетлы, суфи дин юлыннан китәләр. Һәм инде шуңа күрә дә инде теге татар әдәбиятындагы, татар әдәбиятына һәм татар әдәбиятының дип әйтик, теге дингә йогынтысы бик көчле. Алар димәк, теге дөньяви әйберләр белән түгел, күбрәк дини әйберләр белән мавыгып
яшиләр. Чөнки моннан үзенә күрә теге илаһи ярдәм, көч табалар. Әлбәттә, шул Казан ханлыгы чоры турында мәгълүмат шулай аз сакланган. Чөнки Казан ханлыгы җимерелә, аны ялап алалар. Андагы булган язучылар турында информация бар. Шул ук Кол Шариф, шул ук анда Өмми Камал һәм башка берничә язучы, ләкин аларның әсәрләре сакланып калмаган. Берничәнең хикмәте сакланып кала, ләкин шулай ук демәк калган язучыларның, аларның, кстати, күбесе күпчелеге ханнар булган, шул әйткән кешеләрнең. Ләкин аларның әсәрләре сакланып калмаган. Чөнки шул ук Явыз Иван, шул ук Казанны яндырганнар, җимергәннәр, кешеләрне үтергәннәр һәм башкалар. Әлбәттә, һәм теге яулап алынган халыкның бөтен әйберен җимерәләр. Теге тарихы өзелә, үткәне белән бәйләнешле өзелә һәм инде андый милләт белән нәрсә идарә итәргә күпкә җайлырак һәм җиңелрәк. Шул вакытта теге шул Казанская сирата дигән бер барлыкка килгән, анысы шулай беләсез, бу инде теге тарихта килгән әйберләр. Ләкин барыбер, демәк, шул Казан ханлыгы инде ул Казан губерниясенә үрелгәч, татарлар никадәр авыр булсалар да, никадәр авыр булса да барыбер шул ук кысаларда яшәп, үзенә күрә иҗат итәләр. Ләкин әйткәнемчә, шул ук вакытта кем Габдрәҗбар Кандалый, Утыз Имәни һәм башка шул 17-18 гасырның иң танылган шагыйрьләре, алар барыбер теге шул суфи әдәбият белән бәйле рәвештә, алар әлбәттә теге идарә итүче власть белән, хакимият белән конфликтта кирмичә, алар нәрсә, кешене беренчедән шул белемгә, икенчедән дингә чакыралар. Ләкин ул вакыт эчендә шул әдәбиятка чакыру, дингә чакыру, белемгә чакыру ул бер юнәлештә булган. Һәм инде ул вакытта белемдә теге дини кануннар да, фәнни тәгълимат та кайда? Шул я мәчеттә, я булмаса мәдрәсәдә бирелгән. Демәк, ул вакыт өченчә шул ук меценатлар ярдәмендә, хәзерге вакытта спонсорлар ярдәмендә мәчет мәдрәсәләр ачылган, төзелгән, эшләгән, һәм инде бөтен кече яшьтән алып олы яшькә хәтле кеше анда йөреп белем алганнар. Демәк, үзенә күрә, һәм инде әлбәттә ул вакыт өчен кешеләр әдәбият урыны, әлбәттә, бәлки һәр кеше өчен әдәбият булмаса да, нәрсә, Коръән Кәрим, изге китап сүрәләрен һәрберсе белгән, ятлаган, өйрәнгән, һәм үзенә күрә теге тормыш моделе рәвешендә кабул иткән дисәк тә була. 19-нчы гасырда шулай ук инде бераз ситуация җиңелләшә. Ни өчен? Бу вакытта яңа бер әйбер. Бу инде Европада әлеге шаукым 100 ел элек булган, татарларда шул 19-нчы гасырның икенче яртысында булган ул мәгърифәтчелек хәрәкәте. Мәгърифәтчелек хәрәкәте шулай ук ике яклы. Кемдер аны әйбәт дип саныйдыр, кемдер начар, миңа калса, әлбәттә теге бу өлкәдә мин шундый теге җентлекле һәрбер әйберне өйрәндем дип әйтә алмыйм, ләкин миңа калса кирәкле әйбер дип уйлыйм мин. Чөнки миңа хәзер без шул Ак мәчеттә эшләнгән әйбер, шул дин һәм фән белән бәйләнеше үзенә күрә шул мәгърифәтчеләрнең хәрәкәтенә якын дип уйлыйм мин. Чөнки без сезнең белән нәрсә? Теге ике зур әйберне, фәнне һәм динне ничек булса да бәйләргә тырышабыз. Чөнки аларны аерсак, теге лаицизм диләр инде, бер термин бар. Димәк, аеру, дин белән җәмгыятьне аеру. Шул аерсак, әлбәттә, һәрберсе аерым була. Үзенә күрә теге, анда теге ниләр чавыштылар күп инде, кешенең бер айган эссәк, ничек сикереп бара ул? Икесе белән шауып китә. Шул берсе фән, берсе дин дисәк, әйме, берсен эссәк, ул теге инвалид, гарип шикелле сикереп йөри. Һәм инде безнең вакытта шул җәмгыять та, җәмәгать та шундыйрак үзенә инвалид рәвешендә кала. Яисә ул дингә бирелеп, киресенчә фәнгә бирелеп, атеисткә үрелә, Алла юк, дин кирәкми, яки пенсияга чыккач барырмын дип. Я киресенчә мәчеткә барып, теге шәригать кануннары буенча гына яшәп,
әйләнә-тирәдә булган җәмгыятьне күрми, кабул итми. Алар бөтенсен кафир, аларында гынаһлы фәлән дигән, алар белән мин аларга кул да бирмим дип. Һәм әлбәттә менә мондый бер яктан ул кешене аңлап була. Әйме, ул дингә бирелгән, ихлас күңелдән бәлки, әйме. Ләкин читтән килгән кешенең аның карашы нинди була? Син кафирсен, мөселман түгел, син намаз укымыйсың, бар моннан син фәлән дигән кешегә ул нәрсә киресенчә борыла да китә. Булар монда ширле икән, нинди кешенең дингә карашы да үзгәрә. Шуңа күрә бу әйбернең бергә булу кирәк. Һәм шул ул вакыттагы әдәбият модели да шуңа кырылган да. Чөнки алар нәрсә? Мәгърифәтчеләр, алар халыкны бары тик дин юлыннан гына түгел, үзләренең әдәби әсәрләре аша кешеләргә дөньяви фәннәрнең кирәклеген дә күрсәткәннәр. Ләкин мавыкмыйча гына. Мәсәлән, мәгърифәтчеләрнең әсәрләрен укысак, без сезнең белән, әйме. Шул ук ул вакытта кемнәр булган инде ул? Шул Закир Бегиев, Муса Актигет, шул ук Кутуземяни, соңгы чорлар һәм башкалар. Алар шул мәгърифәтчелек хәрәкәтендәге булган кешеләр. Риза Фахретдин һәм башкалар. Аларның әсәрләрендә барыбер дөньяви фәннәр турында, дөньяви белем турында сөйләнсә дә, автор барыбер даими рәвештә күрсәтә диннән аерылырга ярамый икәнлеген. Ни рәвештә? Образлар аша. Мәсәлән, нәрсә әйтә ул? Анда илә намазыннан соң мәсәлән, әйме. Яки ясту намазының фәлән рәкәтен укыганнан соң анда герой тегендә китте. Күрсәтә ягъни. Монда турыдан-туры юк, менә утырды, намаз укыды, фәлән итте. Киресенчә, укыган кеше, фикер йөрткән кеше аңлый. Димәк, бу герой барыбер үзе күрә алдынгы заманча заман белән бер адымда, бер шаукымда барса да, ул барыбер диннән аерылмый. Аллаһ Тәгалә кушканнарны эшли, аны уразатта, намаз укый, садака бирә, һәм башкалар. Шуңа күрә бүгенге чорда бездә дә мондый әйбер булырга тиеш дип уйлыйм. Әлбәттә, совет вакытында ситуация бераз үзгәрә. Чөнки инкыйлабтан соң нәрсә килеп чыга? Инкыйлабтан соң безнең, димәк, дин тыела, дин ул афюн диелә, димәк, религия опиум для народа, ләкин гарча әлеге иң кызыгы шунда, без шул мәгърифәтчеләр дигәндә, әйме, бездәге төрки халыклары, татарларның мәгърифәтчеләре, алар белемне дин белән, ислам дине белән бергә барырга тиеш дигән фикер әйтәләр, әйме. Алар без мәгърифәтчене диннән аерылган кеше икән күрә алмыйбыз. Хәтта шул ук, мәсәлән, Риза Фахретдин кем була? Казый була. Совет дәүләтендә мөселманнар шурасының анда казые, төрле мөселманнар җыелышларын үткәрә, хәтта анда Европалар буенча Истанбулга бара, һәм башкалар. Ләкин Европа мәгърифәтчеләре, 17-18 гасыр мәгърифәтчеләре, алар киресенчә атеист булып чыгалар. Ягъни инде Европаның шул бер этабында, билгеле бер этабында, алар киресенчә, димәк, фән үскән вакытта алар диннең кирәк түгел дигән фикергә киләләр. Дин ул уйлап чыгарылган нәрсә, әмма төгәл фәннәр бар анда, физика, математика, мәсәлән, геометрия, астрономия, димәк, ничек инде монда Аллага ышанып, монда гыйбадәт кылырга. Алар киресенчә атеист булганнар. Шул ук религия опиум для народа, яки раздавить гадину, монда Аллаһ һәм дин турында әйткән бу, шул ук дөньядагы бәлки иң танылган мәгърифәтчеләрнең, гуманистларның берсе бу Жан-Жак Руссо сүзләре. Уйлап карагыз, шул ук Риза Фахретдин яки анда Закир Бегиевнең әлеге фикерле шундый ук сүз әйтеп караса инде ул. Безнең башка сыймый. Нигездә барыбер, димәк, татарларда, төркиләрдә дин белән фән алар бер уртак параллель барганнар һәм хәзерге вакытта да барырга тиеш дип саныйм. Шул совет вакытына кире кайтсам, әлбәттә дин тыела, инкыйлабтан соң мәчет, мәдрәсәләр, шул ук вакытта башка диннәрнең дә гыйбадәтханәләре җимерелә.
һәм шулай кайтып кала ки, хәзер вакытта әлбәттә теге кеше белән манипуляция итер өчен күп кенә чаралар бар. Интернет бар, телевидение бар, онда белмим, газета, журналлар һәм башка. Ләкин бу вакытта төп чара әлбәттә телевидение белән интернет. Ул вакытта әлбәттә телевизор да юк, интернет та юк, газет, журнал турында шулай укырга кирәк, ләкин нәрсә кайтып кала. Шул ук радио, яисә ни өчен бөтен җирдә радио керткәннәр? Шул ук үзенә күрә пропаганда өчен. Һәм нәрсә әдәби әсәрләр. Шул ук Ленин, Сталин һәм башка кешеләр ул вакытталар кешеләргә, димәк, пропаганда өчен әдәби әсәрләрнең төп әйбер икән аңлаганнар. Ни өчен әдәби әсәр? Кешеләр барыбер әле теге үзләренең белемсезлекләр аркасында яки түбән белемне булу сәбәпле алар нәрсә? Укыган әсәрләрне алар урысча әйтмешли принимали за живую монету. Димәк, язылган икән, димәк, бу шулай. Монсы начар, монсы әйбәт. Китапта язылган икән, монсы начар, монсы әйбәт дигән сүзләр бар икән, димәк, ул моңа ышана һәм инде үзенә күрә теге кечкенә генә зомбир дип әйтимме соң инде. Шуңа күрә ул вакытта үзенә күрә идеология буйсынган әдәбият барлыкка килә. 20-30 елларда теге сыйнфый караш белән. Һәм инде бирдә нинди позиция? Димәк, шул ук теге белгәнегезчә байлар, анда фабрикантлар һәм алар белән бер дәрәҗәдә теге дин әһелләре яки анда борынгы карашлы дингә уңай позициялар белән кешеләр алар тискәре. Киресенчә крестьян, эшчән, шырым-борым әйтик, гомер буе эшләмичә анда кеше талап йөргән янда мин кулакларны җимерәм дигән йөргән активистлар алар киресенчә яхшы булып күрсәтелә. Хәтта шундый бер мисал, шул ук Галимҗан Ибраһимовның Тирән тамырлар дигән әсәре бар. Ул шул теге социализм кысаларында иҗатланган беренче әсәр. Анда бер 90 яшьлек ишанны атып үтерәләр. Һәм инде ничек күрсәтелә бу? Димәк, менә күрше авылда кара кыш бар ди. Ул димәк, революциягә каршы халыкны катыртып утыра, һәм башкалар һәм килгәч кара кыш шул 90 яшьлек карт булып чыга. Ни өчен кытырта булып чыга бу? Халыкның ишанга булган хөрмәте зур була. Ишан теге сырасан итсә, аны тыңлаган үзенә күрә бер аксакал була ул. Һәм инде халык яңа килгән властьны тыңламыйча, бу ишанны тыңлаганнар. Совет власты килә, ишаннан булган бөтен байлыкларын алып халыкка тарата. Берсенә сандык, берсенә анда белмим, балта, берсенә күлмәк, берсенә анда тәсбихләрен мәсәлән әйме. Икенче көнне таң атканчы бөтен халык шул әйберләрен ишанның капкасы төбендә китереп куялар. Берсенә кешенә әйбер кирәкми. Һәм шуңа теге үзенә күрә яңа дәүләтнең үче чыгып, 18 яшьлек маңка малай ишанны стенага терәп атып үтерә. Кара кешене. Үзенә күрә пропаганда. Һәм инде кеше моның теге чын мәгънәсендә шулай дип санаган. Дин әһелләр начар, дин ул наркотик, дин ул афьюн, аның белән яшәп булмый. Хәтта шул Крупская турында әйтсәк тә була. Крупская нәрсә дип шундый бер пропаганда. Теге балаларга менә ди, Алладан конфет сорап карагыз әле, бирәм икән дип теге. Балалар сорыйлар инде, Аллаһ Тәгалә конфет бирәләр. Конфет төшми бер куянда, миннән сорагыз ди, бирегез, мин сәт бирәм ди. Менә совет власте шундай әйбәт, Аллаһ Тәгалә юк ул дип. Үзенә күрә менә шундый пропаганда рәвешендә йөргәннәр ул вакытта. Һәм инде бу теге татар әдәбиятында түгел, урыс әдәбиятында шундый ук пропаганда эше алып барыла. Шул ук теге Тихий Дон искә төшерегез, Поднят Целина искә төшерегез. Бирдә әлбәттә совет властен, совет идеологиясын күрсәтү. Һәм инде 70 ел дәвамында әлеге теге пропагандадан соң, совет дәүләте җимерелгәннән соң нәрсә? Безгә беренчедән иммиграциядә булган язучыларның әсәрләре кайта башлый, үзенә күрә икенче бер караш. Чит илдән яки анда тыелган әсәрләр, шул Ибраһимовның Адәмнәр әсәре керә, Гаяз Исхакыйның әсәрләре килеп җитә. Шулай анда абсолют икенче дөнья, икенче фикер. Димәк, моңа хәтле булмаган, үзенә күрә бәлки ул чыр өчен оппозицион фикерләр әйтелә. Нигездә, менә теге
әйтергә теләгән сүзләр шундыйрак. Һәм яңа әлбәттә һич югы теге борын-борынга әдәбият ул нәрсә? Кеше фәлсәфә белән, дин белән параллель барган. Чын әдәбият үзенә Коръән Кәрим дә ул үзенә әдәби тел. Үзенә күрә бер мөгъҗиза һәм һич югы ул китап белән без башка бер китапта теге тиңли алмыйбыз. Ләкин һәр язучы, һәр адекват язучы нәрсә, үзе күрә теге әдәби әсәрләр укысак, без бер әйбер дә югалтмыйбыз. Бары тик үзебезгә бер фикер, һич элементар, хәтта тел байлыгы арттыра. Фикерләү байлыгы арттыра. Шуңа күрә миңа калса, шул әдәбият белән укымышлы кеше әдәбият белән параллель барырга тиеш дип саныйм.